Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ рәхмәте белән без бүген 2 июнь көнне 2024 елда уздырабыз Коръән бәйгесен. Ул һәр елны уза торган конкурс. Һәр елны без ул бәйгене уздыра идек, ләкин быел без аны зур сәхнәләрдә, шәһәр күләм иттереп уздырабыз. Безнең иртә белән сәгать 8-дә теркәү башланды. Алар Татар драма театрына килделәр, без аларны теркәдек. Шулай итеп безнең 100дән артык бала теркәлде. Махсус шундый тамгалар, билгеләр бирелде, Коръән уку бәйгесендә катнашучысы дип матур гына. Һәм инде аннары без зур залга кереп бәйгебезне ачтык. Аллаһ Тәгаләнең сезгә әҗр саваплары насыйп булсын шу дөньяда да, ахирәттә дә. Хөрмәтле әти-әниләр, хөрмәтле остазлар, укытучыларыбыз, хәзрәтләребез, машалла, һәммәгездән дә Аллаһ Раббыбыз разый булсын. Һәм инде әлбәттә ки безнең бүгенге мәҗлесебезне башлап җибәрер өченгә гадәттәгечә без Коръән укып башлап җибәрәбез иншалла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير صدق الله العظيم. Әлхәмдүлилләһ, сезнең каршыгызда чыгыш ясады ике Коръән хафиз, Коръән белгечләре, әлхәмдүлилләһ, Халил хәзрәт Хайбрахманов һәм Хәмзә Хамун. Бәйге ачылды Коръән укуыннан. Аннан соң безнең килгән зур кунакларыбызга сүз бирелде. Түбән Кама шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Салих хәзрәт Ибраһимов. Безнең абыйларга, әтиләргә шулай, аларның балалар монда катнаша, әлхәмдүлилләһ, һәм алар моны шулай бу чара булсын дип тырышып, үз мал мөмкинлекләрен чыгарып, менә шундый изгелек кылалар. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, бу башлангыч кына булса иде. Шулай безнең администрациядән да кунаклар булды. Алар да үз сүзләрен әйтте. Һәм аларга да бик ошады, алар да бик куанып шулай карадылар балаларның укуларын. Мин бик яхшы әзерләндем һәм бу бәйге миңа бик күп тәҗрибә бирә һәм мин савап алырмын. Бу үзе бер төрле балаларны сынау, балалар өчен имтихан бер. Алар үзләренең гыйлемнәрен тикшерәләр, кем нәрсә ятлады, кем нәрсә укыды, кем нәрсә ныгытты, кем яхшырак белә. Алар бер-берсе арасында шулай ярышалар һәм bir imtihan şunda uzalar uzara. Ben bugün kildim yartı cüzle. Ben karım bugün nişek min tırıştım, nişek min bilem yartı cüzle. Хәзер инде сүзне килгән зур кунакларыбызга бирәсе килә. Это уполномоченный представитель Всемирной организации по делам Коръана и Сунны в России Ибрагим Хазрат Сабиров. Ибрагим Хазрат, рахимитегез, и также мы хотели бы пригласить директора Центра подготовки хафизов Коръана имени Усмана ибн Аффана, город Казань, доктора шариатских наук Абдурашид Хазрата Фаизова. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Позвольте мне от имени Всемирной организации хафизов Коръана поздравить вас с этим прекрасным праздником, праздником Коръана. Когда мы зашли в этот зал и увидели сцену, я вспомнил, как мы 20 лет назад проводили такое мероприятие. Первый всероссийский конкурс хафизов Коръана и чтецов Коръана. И Халил Хазрат участвовал, и он стал первым победителем этого всероссийского конкурса. Пусть Всевышний Аллах поможет всем участникам, которые будут участвовать в этом мероприятии. Авгашка Хайона, Салих Хазрат Шакаха, Халил Хазрат Шататуптаха, бездейнте Сашуптаха, скажем, Богам югмукан бегесе. Bugün elhamdülillah kızlar da mavaylar da bana şu şematık binada sahnede köhenne okup kuşataylar. Şundan da bu köhennen beyhemi, köhen beyhemi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Bu şarada bizning ulug'imiz Süleyman qatnaşa. Балалар әлбәттә бу чараларда biraz дулкынланалар, каушыйлар. Ул булар өчен менә кичкенә генә бер адымнар, зур дәрәҗәләргә ирешер өчен мондый конкурслар бик мөһим. Катнашып, менә шул шомарырга һәм анда башка яшьтәшләрне күреп, ниндидер итәреш алырга, күбрәк Коръән укырга, өйрәнергә, шундый конкурсларда катнашырга, зуррак дәрәҗәләргә ирешергә, җузны тапшырырга, аннан соң икенче җузны, ярты Коръәнне иншаллах һәм Коръән хафизләр булырга шундый бер баскыч, шундый этәргеч дип уйлыйм мондый конкурслар. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. سلام عليك حتى مطلع الفجر. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. Конкурсның шушындай яхшы зур шәһәр күләм бинада уздырылуы, әлбәттә бу конкурсны тагын да югарырак дәрәҗәгә күтәрә, бездә менә катнашучылар арасында шундый якты хисләр, шундый шатлык, бер бәйрәм хисе тудыра. Без моның өчен бик шат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Безнең бүген шатлыклы, бәхетле көнебез. Без бүген шәһәр һәм район күләм Коръән бәйгесенә җыелдык. Башка елларда безнең Коръән бәйгесе үтә иде Үзәк мәчеттә, яисә Ихлас үзәгендә. Быел инде без Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры бинасына җыелдык. Йөзләп бала җыелды, малайлар, кызлар. Кызлар менә 14 кыз, кичкенәләр, 7 яшькә кадәрләр инде Коръәнне яттан сөйләделәр. Алар хәзер тәрбиячеләр белән уйныйлар. Хәзер узакламый икенче номинация башлана безнең. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Бик шатлыклы күренеш. Без инде ничектер кичкенә генә биналардан зур бинага күчтек. Көн кояшлы, матур, күңелләрдә ниндидер шатлык. Әлбәттә, мондый бәйгеләр матди яктан поддержкасыз үтми, һәм шулай ук без спонсорларны, бөтен спонсорларга үз рәхмәтләребезне белдерәбез. Алар ярдәм иттеләр, Аллаһның рәхмәте белән. Аллаһ Тәала кабул итсен барчасыннан да, бүләкләр өчен, керткән өлешләре өчен, һәм инде Аллаһ Тәала бу дөньяда да ахирәттә әҗр-савапларын күрергә насыйп итсен. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Bu sahnaga qo'rqinish shigarga anlarsın shigasın da bütün narsa ibad buldu. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Быел без бу бәйгедә 7 юнәлеш ясадык
һәм инде иң зур юнәлешләрнең берсе ул ахыргы 4 җүзне, ягъни 80 битне яттан белү юнәлеше. 18 яшькә кадәр булган балалар арасында. Бу үзе бер нәтиҗә, һәм инде без аны һәр ел күтәрергә тырышачакбыз, һәр ел яхшыртырга тырышачакбыз. Безнең җирлегебездә, безнең шәһәребездә Коръән хафизлар әзерләнсен өчен, безнең шәһәребездә Коръән укучы балалар күбрәк булсын өчен. Я очень доволен, что здесь участвовал. Һәр юнәлештә без 4 җиңүчене билгелибез. Аларга инде һәрберсенә айрым бүләкләр бирелә, ләкин безнең бер катнашучы да бүләксез китми, әлхәмдүлилләһ, һәр катнашучыга безнең бүләкләр бирелә. Бу балалар өчен үзе бер бәйрәм кебек, үзе бер шатлану булсын дип уздырабыз. ها قد وصلت لفرحتي أمشي إليها برعشتي ها قد وصلت لفرحتي أمشي إليها برعشتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاليوم تمت ختمتي